12 февраль Башкортостан җәмәгатьчелеге Рәми Гариповты кадерләп искә ала. Халык шагыйре истәлегенә нинди саралар үтә? Һәм эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабызның кунагы Рәми Гарипов исемендәге беренче Башкорт Республика гимназиясының директор урынбасары Азамат Шәмсетдинов. Хәерле көн. Шулай итеп, бүген гимназияла нинди саралар үтә? Хәер әйтергә кирәктер, Рәми Гарипов исеме гимназиясын һәр вакыт кадерле, шулай бит. Әлбәттә, безнең һәр укучы иртәнсәк гимназияга ингәндә һәм һәрбер безнең укытучы тәрбиясе ингәндә безне барельефта Рәми Гариповтың ханына каршы алып тора һәм безнең өчен ул зур горурлык. Бүгенге сараларга килгәндә? Бүгенге сараларга килгәндә инде безнең традицион шагыйрьнең туган көнендә митинг үтте. Унда инде безнең төрле вакытта Рәми Гарипов премиясының лауреаттары булган безнең кунактар килә, билдәле язучылар, күренекле шәхестәр республикабызның, алар балалар менән очрашып, менә шул митингта инде чыгыш яһап, үзләренең тормыш юлы турында Рәми Гарипов менән бәйле ниндәйдер вакыйгалар турында, ниндәйдер хатирәләре менән бүлешеп китәләр инде. Быелгы митингта безнең кунак булды Ләлә апай Бейшева. Ул Рәми Гариповтың классташы. Һәм бындай очрашулар гимназияла һәр вакыт даими оештырыла килде. Шулай да пандемия үзенең шартларын бында ла куйды. Очрашулар бераз кисектерелгәйне. Бындай очрашулар димәк артабан да дәвам итә хәзер. Әлбәттә, без әлеге вакытта инде менә залларның тултыруы буенча сараларды үткәрүдән кешеләр катнашучыларның ханын арттыру мөмкинчелек бирде безгә төрле очрашулар үткәрергә һәм безнең бу яһәттән инде алдагы айдарга планда төрле очрашулар үткәрергә. Шул ук вакытта пандемия осырында инде без уку процессы туктаманы бит инде. Бер осыр дистанцион булган хәлдә безнең класс сәгатьләре ла булып торды, балалар менән тәрбия эше алып барылды. Тәрбия эше дигәндә Рәми Гариповтың язмышы бик үзенчәлекле, ул бик принципиаль шәхес булган. Һәм мөгаен тәрбия эшендә дә буны ошондый уның биографияһын, уның тормышындагы фактлар мөгаен кулланылалар. Әлбәттә, безнең укучылар килгәндә, укырга килгәндә инде класс сәгатьләренең береһе яңа килгән укучылар өчен тәрбиячеләр безнең класс итәкчеләр менән бергәләп планлаштыралар. Ул шагыйрьнең тормышы, аның иҗат юлы менән таныштыру инде. Һәм артабангы уку осырында укучылар өчен Рәми Гарипов төрле фәннәрдә, төрле дәресләрдә мисал булып Үлгө буларак укучыларга күрһәтелә инде укучыларга. Бына елдагысы гимназияла Рәми Гарипов укулары үтә ине һәм ул быел декабрь аенда үтте. Ниндидер йомгаклар турында әйтергә мөмкиндер. Ничек үтте? Быелгы Гарипов укулары ул традицион безнең фәнни-гамәли конференция буларак үтә торган инде. Һәм һоңгы елларда төбәк ара форматка күтәрелгәйне, быелгы елда инде без аны Мәгариф һәм фән министрлыгының ярдәме аркаһында инде шундый мөмкинчелек туды безгә бу сараны дәүләт телләре һәм башка туган телләрне хаклау программаһы секторындагы дәүләт программаһына индерергә инде. Һәм шул программаның секторында киләһе 3 елга безнең был сара форум, Мәгариф форумы форматында үткәрелә инде. Быел беренче елы булды, әлбәттә, шул пандемия сәбәпле кыенлыктар тудырды, дистанцион форматта үтте инде. Шуңа карамастан катнашучылар саны бик күп булды. Без күз уңында тоткайнык 300-гә якын катнашучы буласак дип инде. Ибарылды 400-дән ашу эштәр инде. География ничек булды? Географияна килгәндә республиканың
түрлі райондарынан катнашуучулар булды. Айрысы айтып кетер керек, Туймазы районунан катнашуучулар биздин бик көп булды инде. Сит төбәктәрдән Сургут, Татарстан Республикаһы, Ырымбур өлкәһеннән катнашуучулар булды. Һәм катнашып кына түгел, инде шундый уңышлы эштәр ебәреп, алар еңүчеләр рәтенә лә инделәр инде бу төбәктәрдән ебәрелгән эштәр. Һәм үз юнәлештә булды, был форум булгас, ул тик форматы киңрәк, шулай бит. Форматы киңрәк, фәнни-гамәли конференцияла калды. Аның шулай ук без форматын үзгәрттек. Элек ул безнең тик әдәби телгә бәйле булган булһа, хәзер инде без аны төрле фәннәр буенча үткәрдек. Бөтә әлеге вакытта төрле фәннәр, өйрәнелгән фәннәрне алдык инде. Ләкин кызыл юл, кызыл игътибар үзәгендә Рами Гарипов темага торды инде. Шуңа күрә айрыса, мәсәлән, математикалала, сит телләрдә Рами Гариповка тың ижадына багышланган эштәр осрауы бик куандырды инде. Нинди юсыкта өйрәнделәр улар? Рами Гариповтың тормыш юлын һәм ижадын. Математиктар, әлбәттә, алар үзләре аның төп билдәле темаларның бере интегралдарга таянып эшләйләр инде. Сит телләр тәрҗемә итәләр, аның шигырьләрен, башка телләр Рами Гарипов ул итендә тәрҗемәселәр буларак билдәле. Аның тәрҗемә эшләре менән тәрҗемә ителгән эшләрен өйрәнәләр инде. Һәм башкорт теле, рус теленә килгәндә инде монда инде эшләр байтак кына. Традицион темаларда шулай. Традицион темалар. Шулай был форумда укытучылар арасында шагыйрь тормышы һәм ижады буенча иң яхшы методик кулланмага конкурста үткәрелгән. Һөҗүмтәләр нинди булды бу конкурстың? Танышырга мөмкин укытучыларның алдынгы тәҗрибәһе менән? Бұл әйімна бұл біздің форумдың икенче юнәлеше дип әйтәйек инде. Ул булды мына шул біздің педагогтар өчен конкурс оештыруга булдык. Беренче тапкыр дип әйтәйек инде быелгы елда. Булды ул һәм ике юнәлештә булды. Береһе ул заманча дәрес, икенчеһе дәрестән тыш сара. Чөнки безнең тәрбиячеләр дә бар бит инде, алар класс җитәкчеләр булып эшләгән коллегалар дип әйтәйек инде, төрле мәктәпләрдә библиотекарь, педагог, библиотекарьлар, алар өчен шундый мөмкинчелек туган өчен катнашырга без дәрестән тыш сара юнәлешендә алдык. Ике юнәлештә булды бу конкурс. Шулай ук күп кенә эшләр ибәрелде бу конкурска инде. Һәм аның һөҗүмтәһе буенча без бу 21 елның азагында Алла берһә планлаштырабыз шундый йыентык сыгарга. Димәк, йыентыкта танышы була. Әлбәттә, ул йыентык буласак, дөнья күрәсәк дип без өмет итәбез, чөнки безнең бу дәүләт программаһы сектарында быелгы елда ла, киләсе елда ла үткәрү каралган. Бұл конференцияны инде форумда һәм без шул йыентыкты сыгарып, уны әзерләйбез инде киләсе елда шагыйрьнең шундый зур кимәлдә юбилейна арнап бул йыентыкты сыгарга уйлайбыз. Демәк, юбилейга әзерлек бүген үк бара. Әлбәттә, юбилейга әзерлек бездә бүген үк бара, чөнки без аның исемен йөрткәс, безгә бұл яуаплылық өсте, өзі бір яуаплы бурыс болып тұра. Шулай ук сит төбәктәрдәге милләттәшләребезгә әлбәттә бұл эшкә. Біз бұл форумда үткәргәндә лә шул күдеңдә тоткайнык инде сит төбәктәрдән катнашучылар санын арттырырга һәм безнең төп максаттарның береһе бұл форум төбәк ара форумы гына түгел, Бөтәрәсәй кимәлендәге сарага әйләндерергә, безнең шагыйрьнең
исеме Рәсәй кимәлендә яңғыраһын тигән мақсат тора инде. Һәм шул ук вакытта был форум сиктерендә төрле төбәктән килгән катнашучылар, укытучылар шул площадкала аралашу мөмкинчелеге тудырырга инде аларга. Демәк, ошондай нияттәр менән янып яшәй бүген гимназия. Зуман Закирович, бына һез үзегез тарих һәм җәмгыятьтә өйрәнү фәне укытасыз. Үзегездәге эшегездә шагыйрьнең иҗади мирасына, я булмаса тормыш юлына еш мөрәҗәгать итәһегезме, ничек кулланаһыгыз? Шагыйрьнең иҗадына килгәндә инде тарихчы буларак мин әйтер идем. Аюсы менә 20-нче булат тарихын өйрәнгәндә, аның 37-нче елга багышланган әсәре Һәр вакыт кулланаһыгыз. Зур урын алып тора инде, мисал буларак килтерелә, андагы юлларда кулланабыз инде. Җәмгыятьтә өйрәнүгә килгәндә, әлбәттә, Рәми Гарипов ул шундый үзенең халкы, туган теле өчен янып яшәгән кеше буларак, ул шундый гражданлык позицияһы һәм шул вакытта шундый ниндәйдер кимәлдә безнең өчен һәм без тәрбияләгән балалар өчен эталон типта карарга мөмкин дип уйлыйм мин. Һәм әлбәттә без аның шундый гражданлык позициясына җәмгыятьтә өйрәнгәндә игътибар бүләбез инде. Шулай итеп, Азамат Закирович, димәк, гимназияла һәрбер укытучы үзенең дәресендә, педагогик эшмәкәрлегендә Рәми Гариповтың образын киң кулланыла дип әйтә алабыз, шулай бит? Әлбәттә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бүген безнең студияла Рәми Гарипов исемендәге 1-нче Республика Башкорт гимназиясының директор урынбасары Азамат Шәмсетдинов булды. Рәми Гарипов истәлегенә үткән саралар турында һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.